Барс Медиа аудио һәм видео кассеталарны күпләп сату буенча Казандагы иң ире компания. Аудио һәм видео кассеталар, компакт һәм DVD дисклар, MP3 һәм MP4 форматлары. Теләсә кайсы мәгълүмат саклау җиһазы һәр вакыт сатуда. Көн саен яңа продукция, татар, рус, чит ил җырлары, караоке, кызыклы кинолар, компьютер уеннары һәм программалар. Үзеңә кирәген сайлап ал. Голубятник урамы 20А. Телефон 19 14 66. Бары тик лицензияле дисклар һәм бары тик Барс Медиа складында. Музыкаль композицияләр яздыру, заманча аранжировка, тавышны көйгә кушу, югары сыйфатлы мастеринг. Буларның барысында Барс Медиа Тон студиясендә башкарырга була. Безнең телефон 197979. Рәхим итегез. Микрофон кабызга. Сәлам дуслар. Иң музыкаль, иң күңелле. Бар кешенең кайфларын күтәрүче. Кайф ничек газетасының Сезгә яңалыгы бар. Гыйнвар айыннан газета атна сайын телепрограмма белән чыгачак. Йолдызлар белән эксклюзив интервьюлар. Иң соңгы яңалыклар. Башка бер кайда да табып булмаган Кызыклы яңалыклар. Яңа карашлы газетада. Татарстан һәм Россия республикаларында Кайф ничек газетасына язылуы бара. Кызыкмы? Шайтан алгары. Гафу итегез. Кызык булса, язылыгыз. Езбетен 15 FM. Яхшы кайф бездән башлана. Офыклардан ничек күзем алыйм? Рәшәләрнең җанлы мизгеле. Мәхәббәттән йөрәк ярсып яна. Моңнар айкый сада күңелне. Җырчы булып тудым бу җиргә мин. Моң һәм сөю, тугры юлдашым. Ярларыннан күңел диңгеземнең галәм айкый өмет кояшым. Гүзәл булып тудым бу дөньяга мин. Яраттырып фани җиһанны, җырым барда, моңым яшәгәндә. Алар сакылар минем җанымны. Җырларымны бүләк итәм сиңа. Мәхрүм итмә халкым алкыштан. Бәхетлемен синең белән чөнки. Гүзәл булып яшим тормышта. Güzel değilsiz mi minne, nida değilsiz mi sırrı. Güzel itken jırlarım var,
жырларым бар, güzel иткен дусларым бар, güzelligimнең сире, güzelligimнең сире. Güzel минем сөйгәнем, güzel кәем дигәнем. Белдегезме güzellik көтә, кем гаепле икәнем. Белдегезме güzellik көтә, кем гаепле икәнем. Güzel дисезме миннән, нидә дисезме сире. Güzel иткен жырларым бар, güzel иткен дусларым бар, güzelligimнең сире, güzelligimнең сире. Güzel дисезме миннән, нидә дисезме сире. Güzel иткен жырларым бар, güzel иткен дусларым бар, güzelligimнең сире, güzelligimнең сире, güzelligimнең сире, güzelligimнең сире. Су өстендә кемдер гармон уйнай, әкем уйный ансы күренмәй. Әкем уйный ансы мөһим түгел, шунсы мөһим ки йөзелмәй. Туган якның моңа ишкәкләрдән тамчы-тамчы сулар коела. Яратырган моңа үткәннәргә алып кайтырсың коела. Тамчы-тамчы сулар коела. Алып кайтырсың коела. Тамчы-тамчы сулар коела. Алып кайтырсың коела. Суларга алар кире кайтмый, әллә кая китеп югала. Җырлар бага алар онытылмый, йөрәкләрдән сызлык моң кала. Туган якның моңа ишкәкләрдән тамчы-тамчы сулар коела. Йөрәкне гармоны моңа үткәннәргә алып кайтырсың коела. Тамчы-тамчы сулар коела. Алып кайтырсың коела. Тамчы-тамчы сулар коела. Алып кайтырсың коела. Су өстендә кемдер гармон уйнай, әкем уйный ансы күренмәй. Әкем уйный ансы мөһим түгел, шунсы мөһим ки йөзелмәй. Туган якның моңа ишкәкләрдән тамчы-тамчы сулар коела. Йөрәкне гармоны моңа үткәннәргә алып кайтырсың коела. Тамчы-тамчы сулар коела. Алып кайтырсың коела. Тамчы-тамчы сулар коела. Алып кайтырсың коела. Тамчы-тамчы сулар коела. Алып кайтырсың коела. Тамчы-тамчы сулар коела.
Исәнмесез, саумысыз. Мин бик шатман. Бүген беренче тапкыр үземнең сольный концертымда сезне күрүгә бик шатман. Зур итеп рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Сез әле генә Зифа Нагаева үзебезнең Башкортстан композиторы иҗат иткән җырларын тыңлап үттегез. Ул инде үземә багышлап язылган гүзәллегемнең сыры һәм инде сезгә таныш булган дип уйлыйм. Су өстендә гармун моңы дигән җырлар булды. Урал Рашитов үземнең якташым язган җырны тәкъдим итәм сезгә. Урал Рашитов, Алтын калфак. Яфраклардан капак үрән, күзнең миңа соңгы бүләге. Аңа каршы мин дә бирер идем, тик белмәймен аның теләген. Алтын яфраклардан капак үрән, бу яфракларда минем моңнарым. Бу капакны бүләк итсәм сиңа, аңларсыңмы йөрәк моңзарын. Яфраклардан калпак үрән, бу яфракларда минем моңнарым. Бу калпакны бүләк итсәм сиңа, аңларсыңмы йөрәк моңзарын. Зәңгәр күкне бизәп кызлар өчен, нурсибәләр ямьле далага. Яшьлегемнең хаксыз минутларын, узаттан мине карап һавага. Алтын яфраклардан калпак үрән, бу яфракларда минем моңнарым. Бу калпакны бүләк итсәм сиңа, аңларсыңмы йөрәк моңзарын. Алтын яфраклардан калпак үрән, бу яфракларда минем моңнарым. Бу калпакны бүләк итсәм сиңа, аңларсыңмы йөрәк моңзарын. Алтын көзнең мактап җырлар җырлыйм, аны көйли әше җилләре. Сөйгәнемне көтеп бик зарыктым, кайда икән йөргән җирләре. Алтын яфраклардан калпак үрән, бу яфракларда минем моңнарым. Бу калпакны бүләк итсәм сиңа, аңларсыңмы йөрәк моңзарын. Алтын яфраклардан калпак үрән, бу яфракларда минем моңнарым. Бу калпакны бүләк итсәм сиңа, аңларсыңмы йөрәк моңзарын. Алтын яфраклардан калпак үрән, бу яфракларда минем моңнарым. Бу калпакны бүләк итсәм сиңа, аңларсыңмы йөрәк моңзарын. Аңларсыңмы йөрәк моңзарын. Бу җырны сезгә таныш булган җырдыр дип уйлыйм. Яшьлек турында җырлыйбыз хәзер. Мәңге яшь булып, матур булып калыгыз. Яшьлектә калыгыз. Сезнең өчен җырлыйм. Казанлылар. Яшьлек. Үземнең якташым Альфред Якшембетов җыры.
яшьлектәге кебек өзелеп яратып. Сулар булып, сулар аңлый кебек, әйтә кебек мине юатып. Яшәдиләр ерак артлыктан, яшьлектәге кебек өзелеп яратып. Безгә кадәр аккан күпме сулар, бездән соңда әле агырлар. Яшьлек кебек калган гомерләрдә сизелмичә үтеп китәрләр. Сулар булып, сулар аңлый кебек, әйтә кебек мине юатып. Яшәдиләр ерак артлыктан, яшьлектәге кебек өзелеп яратып. Сулар булып, сулар аңлый кебек, әйтә кебек мине юатып. Яшәдиләр ерак артлыктан, яшьлектәге кебек өзелеп яратып. Сулар булып, сулар аңлый кебек, әйтә кебек мине юатып. Яшәдиләр ерак артлыктан, яшьлектәге кебек өзелеп яратып. Сулар булып, сулар аңлый кебек, әйтә кебек мине юатып. Яшәдиләр ерак артлыктан, яшьлектәге кебек өзелеп яратып. Яшьлектәге кебек өзелеп яратып. Яшьлектәге кебек өзелеп яратып. Рәхмәт. Парларыгыз белән бергә яшәргә язсын. Тормыш юлларынан ялгыз бармагыз. Иңгә иң тирешеп, бер-береңне аңлап, яратып, яратылып яшәргә язсын. Рауфа Нурмөхәммәтова сүзләре. Синсез үтә гомер. Көткән язларымның яфраклары сары, үзелә дә төшә җилләргә. Синсез үтә гомер, инде кара күмер, сүнде ушагымның утлары. Килинде диммимен, unut deyip etmeymen, yazmışlardan yok uzmışlar. Kilini de dinmeymen, unut deyip etmeymen, yazmışlardan yok uzmışlar. Yazı ormanlarda, payın kaygılarda, bögülede yılap sığalar. Sinsiz üte ömür, yürek nişik tüzer, soңғы süyünü ulda uzatar. Gelini de dinmeymen, unut deyip etmeymen, yazmışlardan yok uzmışlar. Gelini de
Язмышлардан юк узмышлар. Hislerde bor süyü, yuqqa yanıp köyü, gazaplarını soğuş uyatar. Sensiz üter ömür, yürek nişik tüzer, soңғы süyünü yazmış uzatar. Gelini de yazmışlardan yok uzmuşlar. Gelini de dinmeyen, unut deyip etmeyen, yazmışlardan yok uzmuşlar. Рәхмәт зур итеп. Үрияңа жырларымның берсен тәкъдим итәм хәзер сезгә. Сезнекеләр язган җыр Татарстан композиторы Илгиз абый Закиров җыры. Бер генә була алмадым. Kilele diden, ol birden kul alamadım. Bir genem diden, bir genem bul alamadım. Taramın diyeyim de, şeşlerimde tarayımın. Taramın diyeyim de, resmine koyayımın. Seslerimni tarayımın, karamım diyeyim de, resmine koyayımın. Yaratam dedin, men seni aşanmadım. Qanattım dedin, yanına şalmadım. Taramım diyeyim de, seslerimni tarayımın. Karamım diyeyim de, resmine koyayımın. Хуш инде диден, мен сені ұзатмадым. Қайтырман диден, негедір ұзақладым. Тарамым деймін де, шештерімді тараймын. Қарамым деймін де, рәсіміңе қараймын. Seslerimni tarayımın, karamım diyeyim de,
Тотып салқындарын жылтырлық, ойнар, Уфа сәлемнәре белән Башкортстан гүзәле Гүзәл Әхмәтова. Каршы алыгыз. Ер җырчы Раяз Фасихов. Yanlarında yürüyüm özüm şunu bilmeyim Yaratasın miken eytmisen Qarашından duymayım ellem niler uylayım Nik jil bulup nazılap gitmesen Yağasın kiydirip, sularga salasın üşütüp Küzlerin sargayda yazılarını, yüreğin zarlarını işitip Üzümü gilem, eğer yazlar Kızgansalar sina nazları Sağışlarga tüzem, hıyallarda yüzem Anlaşırız gibi hişiksiz Canğa sağış salma, üzün benim yanda Endeşmişe durma bir süzsüz Yağasını kiydirip, sularga salasın üşütüp Güzlerin sargayda yazılarını, yüreğin zarlarını işitip Üzümü gilem, eğer yazlar Kızgansalar sima nazları Şanın gazabı Nige şulay irken Sine güne süyen Yazmışımdır indi küresen Kuşağında tügül emme şunda güngel Şunda kirip gile ülesin Utlarga yağasın kiydirip Sularga salasın üşütüp Güzlerin sargayda yazılarını Yüreğin zarlarını işitip Üzümü gilem Eğer yazlar Kızgansalar sina nazları Üzümü gilem Şanın gazabı Tevalarga şanın
gazabı. Бик зур рәхмәт. Хәерле кичләр барыгызга да. Менә без бүген Гүзәл Әхмәтованың группа поддержки дип аталган урысча без аларны бүген булышырга килдек. Аның концертына аңа зур уңышлар теләп, әле генә ишетеп үттегез Алмаз Хәмзин сүзләре һәм көенә яңа җыр үзем киләм дип атала иде бу җыр. Хәзер сезгә тагын бер яңа җырым тәкъдим итәм. Якташыбыз Ләйсән Кәримов сүзләренә Фирзар Мортазин көе Шәмдәлем. Oranlarda otlar sinde şemlerimni kabızdım. Olsun şemler yakısında seni küten yalnızım. Şemlerimde şemlerim yandan sulap yanalar. Ergen kaynar komşular yüreğime damalar. Şemdelimde şemlerim yandan sulap yanalar. Ergen kaynar komşular yüreğime damalar. Kara kişlerden korkmay şemlerim yalqınlana. Küngelimde bitmez sabırlık canımda yarağına. Şemdelimde şemlerim yaman sulap yanalar. Ergen kaynar tamşılar yüreğime domalar. Sürüldü indi şemlerim, bittiler buğayırım. Olsun şemler yakısıday, üzüldü sıngı ümit. Şemdelimde şemlerim, yaman sulap yanalar. Ergen kaynar tamşılar, yüreğime damalar. Şemdelimde şemlerim yaman sulap yanalar. Ergen kaynar tamşılar yüreğime damalar. Ergen kaynar tamşılar yüreğime damalar. Yüreğime damalar. Big zor rahmet. Big zor rahmet. Bu artist halkı minnetten bakımlarga işleri bulmadı indi. İşleri bulmağına kura rahatlanıp jırlap yiyip jürüler. Jengenizi tanımay turasizmi? Janqaylarim. Şu şadvarista uborchisi bo'lib ishlayman. Bir qadr, bir hurmat qolmadi bizning ish professiya kishisine. Mana erta tongdan qora tunga qadar idan diraj etib umrlar o'tajan qaylarim. Jarar endi mana bu artistlarni
ақша деп жүре тұрғаннардыр. Сіздің нәрсе? Ішігіз бітті міне? Шулай етесіз, жан қайларым, әздірек қуатырғанны күтірге еді. Қар яуғанны күтірге еді, әздірек. Міне шулай рес ташып, іш ташып жүресіз меңа жан қайларым. Сіздің орныңызда болсам, рахаттанып, диванға аяғымны салып, отырып, телевизорына қарап жатқан болар үйдем. Мен айтам бит, бір қадір, бір хұрмат жоқ. Міне шуша директорында айтары едім енді. Міне 3-ші ел бір іштан кисәге берген еді. Міне. Әлі болса шоның білі идандыра жетем жан қайдарым. Айтам бит, бір қадір, бір хұрмат жоқ біздің іші профессия кішісіні. Жан қайым, ауыздан жарып көліп отырма. Деуішләмәгенде құрабетті. Құрабетті, міне ішқи. Көліп отырма, сенің да балаң бардыр жаны қайым. Өскәш әнейім оқисым келеді ер. Бірік обаршысыға оқыта көрме профессияда түгіл. Дейсем, түшіріп отырма, ана сиеркаң түшірі. Мына вақ күлмәгіңді шығарғансың бит әлі жаны қайым. Сен айтан мен мұнда бүтін келген тамашашыны танып қына тұрам шында ішләгәстін. Әлі бір күннерден ұрдада концертына екінші қатын білі келген ие. Ана бүгін екіншісі білі отыра. Рәтілі мұжик. Жүрі жаны қайым. Жүрген ирлеріні жаратам мен. Жүрген ирлер лотчы дейлер, жүрмәгені ширлі дейлер. Маладес. Міне қатын қыздада қол чағып отыралар, жүрсіннер жан қайларым, жүрсіннер. Қазір нәрсеге удивляция етесің енді. Міне бары бірді қатын қызларына мен сізге өзімнің опыттаңына әйтем, ирлеріне оларға тәрбиелерге керек. Жүрсіннер, ол ішіп қайтамы, ертең қайтамы, олардың кейіндегіне тұрға керек. Жаны қаймесізді қайттың ма деп тұрға керек. Башларынан сипап қына. Кім болса да, ненде болса да, жаны қайларым түгі янығызда пісе кебек мұр келіп ятса да бет көңілдегіне рахат болып кет ал жаны қайларым. Жүрісінлер жан қайларым, жүрісінлер түгі. Бала бір түгіл бір қатында жилета тұрғандар енді ол түгі мені өзігізіне ойлап қарағыз әлі. Әр күнде бір гіл тоқмашылы ашасанда жилета башлай. Әзірек түгі галоп сейінде пробовать етесі келі. Мені айтасы сөздім, шол жан қайларым, мен сені айтам. Мені біз үйленішкаш Сағидулла жизнәгіз білен. Мені біздің 4 ел бойы балаларымыз болмайшы тұрды. Әсен жаны қайым ойлап қаралы. Ирмен деген ир үшін 4 ел бойы балаң болмай тұрсын әлі. Менде құрлық беті бұға. Сағидулла жизнәгіз қара қайғыларға батты енді. Нәрсәді, сәкине дей. Ғайбеде өзіңдәдір енді. Шарасында өзің көрді. Шылай бетіл қызлар ирад жетмәгенні қатын қыздан ізлей. Мен үйінде қаршы келмәдім. Шыл Сағидулла мен айтам. Шыл Сағидулла мен айтам. Аны тігі файдасы тесеттер шыл лешене мазарына болыр енді мен айтам. Жан қайларым ол вақытта тігі Сағидулла жизнәгізінің 6 айлық іш зарплатысын сумкыма тықсам тықтым. Кеттім мен Қара деңгіз биларына. Егерме дүрткен қара деңгіз суларында қиынып, тәнәрі мәсихаттар алып қайттым жан қайларым. Айсен ол вақытта Сағидулла жинаң сағынмаған дейсің ма? Сағынған, кепкен, біткен, аны түзген. Барында бұшқа өтмәді. Нәк 9-шы ай дегенде ұлыбыз ашот дүнияға келді. Шоның исемінен күлген балалар енді. Жан қайларым жоқ, мен аның исемін өзім қоштардым. Сағидулла жинәге қаршы келмеді. Нешлеп қаршы келсер енді? Менің Сағидулла балақайым ұшалса да ұшар екен Сағидуллаға. Ашот балақайым ұшаған Сағидуллаға. Менің ашот балақайым да қашы қара. Сағидулларын да қашы қара. Біздің Сағидуллабыз ғымыр-ғымырге қашықна оң қолға тұтып ашай. Ашотта шулайды. Бар енді әзірек келіп жеттенген жерлері. Қора бүдірелерін айтасың бі да, бұрынның әзірек қиық екен айтасың ма? Мен айтам, мен ойлауымша, мен айтам, ол Сағидулланың 7 буын бабасына тартқан болырға тегеш. Біздің ашыт балақайымның жырға, бейуге хавасыкларын көрсәгіз. Радиодан қақтығы әрманкелерін ішіті. Сәйттір бейбі жеп бәрі балақайым. Әртес болыр Алла берса. Атасын ашаса.
Менә шул бер 2-3 жыл вакыт үтте микән, юк микән, Сәгыйдулла җизнәгез тагын кабар истей башлады бит. Нәрсә ди? Эй, Сәкинә ди, неужели беренчесе соңгысы инде? Неужели орлыгы Бухарада инде ди? Мине ашу Сәгыйдулла мин әйтәм. Ашу Сәгыйдулла дигән булдым да, но бу юлы Бухарага баруым бармадым. Әйе, кызыбыз Эльзаны Балтык диңгезе ярларына баргыч алып кайттым. Шундай түгәрәк битле, зәп-зәңгәр күзле кызыбыз дөньяга килде. Ну, менә безнең нәселебездә теге зәңгәр күзле кешеләр юк-юклыкка да. Ну, бер художник әйткән дия. Яшел төс белән каңгырт төсне кушсаң, зәңгәр төс килә дә чыга дип әйтте дия. Нигә энекәш ышанмыйча утырасың? Кайткач кушып кара. Менә шулай җан кайдарым, сөйләсәң сүз инде. Әле менә монда сөйләүчеләрдә бик күп, менә мин шулай изән җуа телләрем, менә бит телләрем бик минем теге кем әйтмешли, ат кебек кешәнәп кенә тора. Бик күп сөйләргә жаратам, бик күп сөйләп тормам җан кайдарым. Менә әле узган җәй Кара диңгез буйларына барган идем. Шундый да нәр-мәсихәтләр алып кайттым. Менә сиңа да әйтәм җан кайдарым, бик күп җиргә жаратасың, әйбе хатыны бүген өйдә калгандыр инде. Әйдә калсын, көтеп торыр Алла бирсә. Менә хатыныңны син дә җибәр санаторийга. Барып йөреп кайтсын әзрәк. Кара диңгез суларында кыйнар, тәннәр нәсихәтләр алып кайтыр җаныкаем. Үлмәсәң 24 көнгә. 24 көн ул әтсигә чүдә дә китә. Җибәр хатынны җаныкаем, җибәр. 24 көн ул 24 көн кая калса. Кәгазь калынлыгда тозмый ул. Минеке тозмады, Аллага шөкер, исән сау җөреп кайттым. Менә шул Кара диңгез буйларында йөри торгач, бер Кавказ бию өйрәнеп кайткан идем. Шул биюне биеп күрсәтмәйемме? Күрсәт. Җан кайдарым гаеп итмәссез инде, монда биючеләр бик күп. Ана шул Кавказ биюңне биеп күрсәтермен дә, кая куялар соң менә монда куялар. Менә шу микрофонны куйсалам. Хәзер. Китә яшьләр каллага, гашык булдым бер Марига, китәм яшь караллага. Кайынырман сайыны, гармунда уйнаучы егет минем җаны кайымы.
Кішкене келішкене, кішкене шоу кішкене мин, кішкене де түшкене, сағындырсың денем, әлемін өскене. Өткенләргә китә күңел, бар миндә шундый гадәт. Хатирәләр җанга җиңел, балачакка сәяхәт. Бүгенгәчә шул көннәрем төнлә төшләргә керә. Балачакка сәяхәтем йөрәгемә юл бирә. Мин дә шулай уйлыйдым, сагынам инде үзен. Балаларның хәтерендә ямьле балачак иле, сагынганда һәр кешегә әйләнеп кайтса иде. Сезнең каршыгызда Пума. Җырларын дәвам итә. Кечке дустым Пума. Бакчаларда чәчәк атта син утырган берлегет, бакчаларда чәчәк атта син утырган берлегет, анда сине көтә сыман килмисең бер гөндәм, берлегем сандырдым бер гөндәм, берлегем сандырдым бер гөндәм. Bugün güller düşlerimde seni gördüm bir günden. Bugün güller düşlerimde seni gördüm bir günden. Sen de inişemin canım kuya kara birliğe. Birliğe bik soğundum bir günden. Birliğe bik soğundum bir günden. Aha aha. Yeah yeah.
Gözlerinde bik sağındım bir günüm Birligene gözlerinde bik sağındım bir günüm Suyum degen sözlerinde kabatlimin jir bilen Birligenim sen bitmenim bir günüm Birligenim sen bitmenim bir günüm Birligenim sen bitmenim bir günüm Süyü bakşasında bir kuş sayri bugün Aldama süyü aldama Soyramalı kuşuk üzmeli sakne Balayda yürekten kanıtama Soyramalı kuşuk üzmeli sakne Balayda yürekten kanıtama Fırsatımda yaşını balayda kurem bir Üstümde şoklar düzendi Yürmeli yanımda tiremde işmasam Sensiz de yaşap bulmay Senin bilen de Fırsatımda yaşını balayda kurem bir Üstümde şoklar düzendi Yürmeli yanımda diremde işmasam Sensiz de yaşap bulmay Senin bilen de Senin iken, senin iken Elle yazmış bizni Bəxtsiz idiken Uşulğan gümürler Qadirli gümürler Ayırın gümürler Qadirsiz iken Uşulğan gümürler Qadirli gümürler Ayırın gümürler Qadirsiz iken Күрсәтмә яшыңны Байда күрәм бит Үземдә шоклар Үзем бит Йөрмәле янымда Тиремдә ичмасам Сенсез дә яшәп булмай Синең белән дә Күрсәтмә яшыңны Ялгыз дигән сүздә күпнең сагыш бар Бер сыңар булмагыз кешеләр
Yolgızlar yolgızga Uşılıp parlansın Kalmasınlar bizning işler Yolgızlar yolgızga Uşılıp parlansın Kalmasınlar bizning işler Күрсәтмә яшыңны балайда күрәм бит Үземдә шак-шаклар үзем бит Йөрмәле янымда күрәмдә ичмасам Синсез дә яшәп булмай Синең белән дә күрсәтмә Sensiz de yaşap bulmay Senin bilen de Sensiz de yaşap bulmay Senin bilen de Sensiz de yaşap bulmay Senin bilen de Хәзерге киләчәк җырымны гашыйкларга багышлап җырлыйм. Бәхетләрен тапкан кешеләргә багышлап җырлыйм. Ленар Викмурзин көе, Гөлнара Рашитова сүзләре, Карлыганлы җәй. Пеше қора қорлыған Білмәс едім сені болмассың Татылы хисләр барлыған Татылы хисләр барлыған Пешкені қора қорлыған Нар бигрәк тәмле шәйләрдә Ашыты булмый мөмкин түгел Қорлыганлы җәйләрдә Пешкені қора қорлыған Нар бигрәк тәмле шәйләрдә Ашыты булмый мөмкин түгел Қорлыганлы җәйләрдә Бара барлыган дәшин караулар күзләрең Йөрәгемне яндыралар Сөйәме дигән сүзләрең Сөйәме дигән сүзләрең Пешкәне кара карлыганнар Бигрәк тәмле шәйләрдә Ашыты булмый мөмкин түгел Карлыганлы җәйләрдә Пешкәне кара карлыганнар Бигрәк тәмле шәйләрдә Ашыты булмый мөмкин түгел Карлыганлы җәйләрдә Яшсыман елмайдың да күзләріңе қараттың Күру белән шул күзләрне гомерлеккә яраттым Гомерлеккә яраттым Пешкәне кара карлыганнар Бигрәк тәмле шәйләрдә Ашыты булмый мөмкин түгел Карлыганлы җәйләрдә Пешкәне кара карлыганнар Бигрәк тәмле шәйләрдә Ашыты булмый мөмкин түгел Карлыганлы җәйләрдә Пешкәне кара карлыганнар Бигрәк тәмле шәйләрдә Ашыты булмый мөмкин түгел Карлыганлы җәйләрдә Пешкәне кара карлыганнар Бигрәк тәмле шәйләрдә Ашыты булмый мөмкин
mümkün түгел, qaralığanlı şeylərdə. Aşçıqı bulmayı mümkün түгел, qaralığanlı şeylərdə. Aşçıqı bulmayı mümkün түгел, qaralığanlı şeylərdə. Рәхмәт. Рәхмәт Зуритов. Рәхмәт. Гөлнара Рашитова, сезләренә Лилия Вахитова җитеткән тагын бер өр-яңа җырымны тәкъдим итәм сезгә. Йолдызым. Ай калыккач, сихритен хөкем итә. Әле бер, әле икенче йолдыз кабына күктә. Шуларның арасында бар иң якты нурлы йолдыз. Шул йолдызга карыйм да мине уйланам япа-ялгыз. Шуларның арасында бар иң якты нурлы йолдыз. Шул йолдызга карыйм да мине уйланам япа-ялгыз. Бар серләремне беләсең, аңлыйсың бар хәлемне. Моңсулансам йолдызкаем, юатасың күңлемне. Йолдызым, якты йолдызым, балкыйсың нурлар сибеп. Таратасың сагышыңны, төннәрен җем-җем килә. Йолдызым, якты йолдызым, балкыйсың нурлар сибеп. Таратасың сагышыңны, төннәрен җем-җем килә. Sirdeşimde yıldızım sin var elde. Günlerimde yoktur tuşum, balıkı sin balkayda. Şularının arasında var en yakıtı nurlu yıldız. Şul yıldızga karım da mini uylanam yapayalgız. Yıldızım yoktu yıldızım, balıkıysın nurlar sibep. Таратасың сагышыңны, төннәрен җем-җем килеп. Таратасың сагышыңны, төннәрен җем-җем килеп. Төннәрен җем-җем Рәхмәт зур. Рәхмәт. Рәхмәт зур итеп. Үземнең якташым язган, Урал Рашитов язган җырларның берсен яратып башкарган җырларымның берсен сезгә бүләк итәсем килә. Урал Рашитов музыкасы, Нурлан Ганиев сүзләре, икебез ике яр.
артынан yıllar үтәләр, гомер йомгакларым сүтәләр. Әллә иде сагынып көткәнегә, юллар һаман сиңа илтәләр. Икебез ике яр күктәннән, җан сөйгәннәр хәзер бүтәннәр. Үпкәләмик инде үткәнегә, иреннәрдән ятлар үпкәнегә. Икебез ике яр күктәннән, җан сөйгәннәр хәзер бүтәннәр. Үпкәләмик инде үткәнегә, иреннәрдән ятлар үпкәнегә. Икебез ике яр күктәннән, җан сөйгәннәр хәзер бүтәннәр. Үпкәләмик инде үткәнегә, иреннәрдән ятлар үпкәнегә. Икебез ике яр күктәннән, җан сөйгәннәр хәзер бүтәннәр. Үпкәләмик инде үткәнегә, иреннәрдән ятлар үпкәнегә. Икебез. Гүзәл Әхмәтова. Рәхмәт зур итеп. Gözlerinden okunuyor beni seviyorsun. Sözlerin seni ele veriyor, sen ne istiyorsun? Eninde sonunda benim olacaksın, hadi naz yapma. Sevgiyi, aşkı bende bulacaksın, ya bana atma. Bıktırma, usandırma, yeter beni kızdırma. Gel artık kollarıma, gül döküm yollarına. Gel gündüz ve gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım, gel beraber mesut olalım. Gel gündüz ve gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım, gel beraber mesut olalım. Geçmiyor ki sensiz geceler, yar yetmiyor. İsyan ediyor içimde sevgiler, sabrım tükeniyor. Eninde sonunda benim olacaksın, hadi naz yapma. Sevgiyi, aşkı bende bulacaksın, ya bana atma. Bıktırma, usandırma, yeter beni kızdırma. Gel artık kollarıma, gül döküm yollarına. Ah,
koşalım. Gel beraber mesut olalım. Gel gündüz ve gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım. Gel gündüz ve gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım. Gel gündüz ve gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım.
Рахмат зор итеп. Сіз әлгіні ғарап тілінде Рама деген жырын тыңлап өттіңіз. Бұл енді мәхәббәт тұрында жырыбыз болды. Қазір өзіміздің тілде жырлайбыз. Зифа Нагаева ижад еткен жырларының үр-яңа жырларының бірісін тәқдим етем. Йөрәгең әрнеме минсіз, исеңә төшерәсеңме мине? Уйлыйсыңмы шуның турда? Уйлалы. Yandırdım da yüreğini, mutlarga saladım inde. Ülkeni şikadirme yok ama, durdum da kaldım inde. Ey garmon, canımı üzüp, oynaysan ama oynale. Birge şoklar var dedi, uylaysan mı uylale. Ey garmon, canımı композиторы ижад еткен жырларының бірісі Зөфер Хайретдинов жыры «Үзгәләнмәгез, йөрәкләр». Әйдә гүзәл күңеллерәк булыр, ә? Менә бит, Сәпназор. Şeşekli yazılar çiğkeş, Nige көңіл gülüsüne. Üstünün kütte her yürek, Tabırın dili fikine. Üskülündəgiz yürekler, Parlasız kılmazsız siz. Basmışığızı da yazalgan, Yarlarını tabarsız siz. Bara bir tabarsız siz. Üzgülünməgiz yürekler, Parlasız kılmazsız siz. Yazmışığızı da yazalgan, Yarlarını tabarsız siz. Bara bir tabarsız siz.
Şeşekte körülürler, şiyeler almak aşılar. Mehabbet jırını jırılıylar, balballar sandık aşılar. Üskülenme göz yürekler, barlarsız kalmazsız siz. Yazmışığızı da yazalgan, yorlarını tabarsız siz. Barabir tabarsız siz. Üskülenme göz yürekler, barlarsız kalmazsız siz. Yazmışığızı da yazalgan, yorlarını tabarsız siz. Barabir tabarsız siz. Şeşler şeşke beylenirdir, kiyilirler bağdaklar. Seyip kavuşu işini de diledir jirge yazılar. Üskülenme göz yürekler, barlarsız kalmazsız siz. Yazmışığızı da yazalgan, yorlarını tabarsız siz. Barabir tabarsız siz. Üskülenme göz yürekler, barlarsız kalmazsız siz. Yazmışığızı da yazalgan, yorlarını tabarsız siz. Barabir tabarsız siz. Üskülenme göz yürekler, barlarsız kalmazsız siz. Yazmışığızı da yazalgan, yorlarını tabarsız siz. Barabir tabarsız siz. Üskülenme göz yürekler, barlarsız kalmazsız siz. Yazmışığızı da yazalgan, yorlarını tabarsız siz. Barabir tabarsız siz. Barabir tabarsız siz. Barabir tabarsız siz. Рәхмәт Заритов. Һәр кеше үз ягын яратадыр. Сез дә үз ягыгызны яратасыздыр. Үземнең якташым язган җырны бүләк итәм сезгә. Гөлнара Рашитова сүзләре, Лилия Вахитова көе. Туган ил генәм. Тәүге
Düşlerimde güle bulsa da balalıkka koytup yuvanam şatıratıp gülgen şoklarımı işitirmin tüslü tuyulam soğuşlarım koşay yarlarından soğunum açtı şamadan yolana yakşatkan bala şakka bir koytasıydı yanadan soğuşlarım koşay yarlarından soğunum açtı şamadan yolana yakşatkan bala şakka bir koytasıydı yanadan Gül boğşaday tuğan ilgenim Minde senin bir nazlı gülüm Bar kamarım Sinde gene minim Sinna deyli bütün gülmerim Soğuşlarım taşay yarlarından Soğunuvum açtı şamadan Yolana yakşapkan bala şaka bir koytasıydı yanadan soğuşlarım taşay yarlarından soğunuvum açtı şamadan yolana yakşapkan bala şaka bir koytasıydı yanadan yolana yakşapkan bala şaka bir koytasıydı yanadan bir koytasıydı yanadan Araşlarım şitten sinek üzeli Tanışırga sirli sebep izliyim Karşı kilmezsin mi bir de Şakırsam bir yerge Tanıştırdı bizini barlı büyük Kaldı köyü barlı büyük Yalğızlar yoldaşı Süyü dünyasına yolbaşı İnlerine kullarımını koyam Yürek dibeşine sinen tuyam Yalğız sarı yoldaşı Süyü dünyasına yolbaşı
янында Жим-жим балқып янда утлар яна Барымы икән тағын кемінәр Бізден бәхетлері Таныштырды бізіне барлы бию Күңелләріне алды күйі Барлы бию Ялғыздар юлдашы Сөйі дүниясына юлбашы Таныштырды бізіне барлы бию Күңелләріне қалды күйі Барлы бию Ялғыздар юлдашы Сөйі дүниясына юлбашы Барлы бию Ялғыздар юлдашы Сөйі дүниясына юлбашы Илдар Ахматов Гүзәл Ахматова. Жырларын давам итә. Сезнеке Илдар Ахматов. Yılmayıp qaritan quyoshina Şıbır qısını tutup yigit Gitdi avılı başına Kütü quva kurshi kulan Hal bilishi buzara Baqshada uyana güller Almashiya qizara Mundi cennet payda bulsun Kimnin kilsin kitasi Şul qadarli güzel bitsin Jaygi avılı irtasi Mundi cennet payda bulsun Kimnin kilsin kitasi Şul qadarli güzel bitsin Jaygi avılı irtasi Yılmaya da terezeni aşıp Uya kız bala Xəlfə basularga taba Timir atlar quzğala Qoz bəbkələr sağınışıb Jıyıla zəngər kulüge Tubələklər ışıb oyunu Qoşlar sayrağan kiyge Mındı cennet fayda bulsun Kiminin kilsin kitəsi Şul qadarlı güzel bitsin Jaygi avıl irtəsi Mındı cennet fayda bulsun Kiminin kilsin kitəsi Şul qadarlı güzel bitsin Jaygi avıl irtəsi Başından ürelip yılmayıp dıra jilek Yirkeli yanı salmak jil hayırlı yirtədilep Mundi cennet fayda bulsun Kimnin kilsin kitəsi Şul qadarlı güzel bitsin Jaygi avıl irtəsi Mundi cennet fayda bulsun Kimnin kilsin kitəsi Şul qadarlı güzel bitsin Jaygi avıl irtəsi Şul qadarlı güzel bitsin Jaygi avıl irtəsi
Бик зур рахмат. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар, рәхмәт. Менә хөрмәтле тамашачылар, инде тамаша башланганнан бирле менә сезгә сыкланып, карап тора, менә баштан ук әйтермен дигән, менә бүген сез шундый матур итеп җыелышып килгәнсез дә бит. Менә алма чар урында калмаган дисәм, менә монда бер скамейка куйсаң утырырга урын бар бит. Әле безнең тамашачыларыбыз кичке 10-да да 11-дә дә килеп җитәрләр. Бәлки алар теге бүген гәзрәк икеле-микеле пагодадан курыкканнардыр. Бәлки безнең тегәзрәк артистлардан шөрләгәннәрдер. Әле китенә безнең артистлар турында шундый гайбәтләр, ул әле җыри инде. Кызык мәзәкләр җырыган. Шулай бер кичкенә генә малай урамнан йөгереп кергәндә әнисенә әйтә икән. Әни, урам буйлап шигәннәр килә ди икән. Эй, балакаем бар әле бакчага элеп куйган кирләренне кертеп куйды икән. Малай чыгып киткән, кирләрне кертеп куйган да, тагын да уйнарга чыгып йөгергән. Бераздан тагын кергән дә бу әнисенә әйтә икән. Әни, мин бишәрттем гына. Алар шигәннәр булмаган икән, алар артистлар булган икән дигәч, эй, бәбекәем артистлармы ни? Артистлар булгач, син аның бар инде элә торган бавында кертеп куй дип әйтте ди. Менә достар, без артист халкына, без гади халыкмы, әйдәгез әле. Бер-беребездән куркып яшәргә кирәкми, шулай бит. Менә без бүген монда җыелган артистлар бүген барыбыз да үзебезнең кулыбыздан килгән чаклы бүген сезне елмаерга, көләргә һәм дә инде күңел ачарга чакырабыз. Әгәр дә достар, сез бүген безнең тамашада 1 сәгать яки сәгать ярым җырмың тыңлап елмаеп эшләрегез катканчы, киткәнче, көлеп елмаеп утырсагыз, һәммәгез дә бүген тәнегезгә 1-2 кадак май җыеп алып китә дигән сүз. Әйе достар, вәгъдә итәбез. Менә карап торам, әйтәм бит инде, хөрмәтле тамашачылар, менә безнең бит инде сентябрь, октябрь, ноябрь айлары, апрельгә кадәр безнең артистларның бит инде ул гастроль вакытлары башлана. Шулай бит, берәр айга, ай ярымга, 2 айга чыгып китәбез. Кайтып 2 генә торабыз да, тагын чыгып китәбез. Хатын белән талашырга да вакытлар калмый. Менә булгандай бер артист, ирзатыннан булган инде бу, киткән ди бу гастрольгә. Бер ай җырып кайткан инде бу, хатын белән шундый сагынышып, кытышып алганнар. Кайткач инде күгәрченнәрдәй гыр килеп шәйләр эчкәннәр. 1-2 ступканы җип бәргәннәр да йокларга жатканнар икән. Төнге эшләр тирәсендә буларның бит ишекләрендә звонок шалтыраган. Бу звонок шалтырауга моның янында яткан ире, хатыны, сикереп та торган ди, беттек ир кайтты дип әйтте ди. Бәймәнең янында яткан үзенең ире айнымас. Әйбер чиманадары җыйган да ди, 11-нче этаждан сикергән ди. Үзе төшеп бара, үзе уйлый ди, ир кайтты дип әйтте, мен кем булдым соң әле дип әйтте ди. Менә җәмәгать, бер айлык гастроль юлларым, ул командировка мәйбет, бер ай җырып кайтсагыз, әзәрәк җип бәреп, таташасың әйбет, кайда жатканны, кем белә жатканны кайчагында онытып та куясың. Бер дә гаеп түгел. Менә бер иргә заводта яхшы эшләгәне өчен завод дирекциясе уйлаганнар да инде моңа 50 яшьлек юбилей килеп җиткән инде. Менә без тотабыз да, җегетләр, кызлар, конверт тоттырабыз. Әйдәгез әле, бу ир бит инде гомер буе безнең эшләде, заводта яхшы эшләде, бер кашында больничныйга китмәде. Әйдәле без аңарга бесплатный путевка бирик әле санаторийга дигәннәр икән. Жарар, бу иргә санаторийга путевка биргәннәр бит инде, бу хатынсыз гына киткән. Әйе. Ну, 2 көнгә кайдадыр адашып биргән, соң калып барган бу санаторийга. Әтегендә барып җиткән, әтегендә инде барсы да уже парлашып беткәннәр икән. Моңа иптәшкә ялгыз хатын калмаган. 24 көнне бит ничек тә булса да уздырырга кирәк, шулай бит. Жарар булар столовыйда ашаганнар, эчкәннәр дә, танцыга киткәннәр икән. Бу мискин ир тора икән почмакта бер үзе яман сугына, әле бер хатын кызы һәйт кыз кысады. Әле икенчесенә һәйт кыз кысады. Буларның янында торган ирләрне бит моңа ачу килгән, тотканнар да бу ирне бәргәләгәннәр, суккалаганнар, типкәләгәннәр. Ну, кайсысыңдыр теге ботинкасының очымының күзенә дигән дә бу мискин ирнең күзе аккан бит, хәзер күзе чыккан. Врачлар уйга калганнар моңа эзли икән подходящий күз, табалмыйлар икән, шундый матур күзле ир булган, зәп-зәңгәр күзле. Бер кайда да зәңгәр күз юк. Врачлар уйлаганнар да, моңарга теге яңа гына суйган, теге сеп-севежи үгез күзе куйганнар ди. Бара мондай шар күз. Жарар, бу битне хәзер лечениесен алып беткән, поездга утырып кайтып киткән, монда тегендә моның вокзалда хатыны каршы ала икән. Гали җаны кайым кайттыңмы? Гали мин монда, Гали алай дип карама, барысында үзем сөйләп бирәм дип әйтте ди.
Менә сиңа Гали, яхшы хатыны, значит, сразу сознаваться иткән, иренең сорау биргәнен көтмәгән. Менә бер 90 яшьлек, бер 91 яшьлек бер карт үлем түшәгендә ята икән. Менә хәзер үлеп китә. Үлер алдыннан бу үзенең карчыгын чакырып алган икән. Нәрсә ди? Карчык. Карчык. Кил әле. Утыр әле яннарыма. Курыкма. Мин сине хәзер торып токмый алмам инде. Заманалар узды. Үлгәнче белеп үлим әле, карчык. Син миңа үз гомеребездә берәр тапкыр хыянат иттеңме? Изминат иттеңме? Дигән. Юк, артыкаем ни сөйләсәң син, сиңа гына гомер буе тугры булдым. Сине генә гомер буе яратып яшадым дигән. Карчык, миннән рәнҗеп калма инде. Минем бит синең алда әзрәк гынахым булды. Мин бит сиңа үз гомеребездә ике генә тапкыр хыянат иттем дип матрас астыннан ике борчак бөртеге биргән карчыгына. Борчак бөртеге. Карчык, булгандыр инде синең дә. Әйдә, син дә миңа борчаклап кына күрсәт әле дигән. Карчыгы килгәндә, эй, карт, борчаклап тормый инде бутка пешерик ташыйк дип әйтте ди. Заманда безнең әбибездә бик дәртләдән булганды шулай бит. Менә әйтеп торам бит инде, хөрмәтле тамашачылар, менә бер семья булган икән, буларның бер 3-4 яшьлек балалары булган бит инде хәзер. 4 яшькә җиткән һаман да сөйләшми икән, куркуга калганнар бит әтисе, әнисе. Күп врачларга йөрткәннәр, файдасы тимәгәч, күрәзәчегә киткәннәр икән. Күрәзәче әбигә барганнар да бик вакытлыча килгәнсез, балакайларым, курыкмагыз, иртәгәдән сезнең балагыз сөйләшә башлаячак дияр. Башта ул 3 исем әйтер, күңелегезгә авыр алмагыз, ул 3 исем әйткән кешеләр, исемнәр өчесе дә үләчәкләр дигән. Әти әнисе куркуга калган бит, бала бит нәрсәдән сөйләшә башлый? Әти әни сүзеннән башлый, шулай бит. Җара кайтып киткәннәр дә көтеп утыралар икән, нәрсә дип әйтер икән безнең балабыз дип. Кайтканнар беренче көнне әйтә икән, эт ди икән. Урамга чыгып карасалар, май үлеп киткән икән. Икенче көнне утыралар икән, нәрсә дип әйтер икән дип, песи ди икән. Муя бәктә якты дөнья белән саулашкан. Өченче көнне эндәшми икән бу, 4нче көнне эндәшми икән. Аптырагач әнисе моның бит инде эшкә киткән хәзер. Утыра икән әтисе белән генә, бер вакытта моның баласы, әти ди икән. Әтисе куркуга калган диванга сузылып ятканда үлемен көтеп ята икән. Шул вакытта әнисе кайтып кергәндә, "Тыр нишләп ятасы, күрше Мәхмүд үлгән" дип әйтте ди. Менә сиңа Мәхмүд. Дөнья булгач төрле хәлләр була, шулай бит. Менә хөрмәтле тамашачылар, менә шу сәхнә турына чыгып баскач инде, менә бит инде безнең менә алып баручы җегетләр, кызлар, менә бит инде Уфа җегете дип микрофоннан кычкырдылар. Бәлки алар дөрес әйттеләр инде, чөнки минем тумышым белән Уфа ягыннан, Башкортстанның Бүздәк районында туып үстем, мин Уфада укырга туры килде. Ну менә хәзер 15 ел инде Татарстанда, Ярчалы шәһәрендә яшәп иҗат итәм. Хөрмәтле тамашачылар, сез инде күргәнегезчә, белгәнегезчә инде 10 ел элек микән, 8 ел элек микән инде мин Ярчалы бәйрәм ансамбль вакытта Хания Фәрхи группасында мин 3 ел буе бит инде мин нәфис остасы булып эшләдем. Ничектер Хания белән җай чыкмады инде, ташладым мин Ханияны. Токталым әйтәм, үзем йөрим рәхәтләнеп. Менә хөрмәтле дуслар, әйтеп торам бит инде. Менә без Уфада бик күп концертлар бирергә туры килә, менә гүзәл белән бит инде безнең 8 еллык дуслык җиттәре бәйле. Менә Уфа шәһәрендә, Уфаның нәкъ уртасында РТИ дигән зур гына мәдәният сарае бар. Менә шул РТИ мәдәният сараеның директорына, менә шул изән җуучысына кадәр урыс милләтеннән барсы да. Менә алар җыелышып, күршеләре белән шунда эшчеләр инде безнең концертларны кирип карыйлар. Менә соңыннан шул тәнәфес вакытында шул хатыннар киләләр дә инде миңа нәрсә диләр. Ирек, ну, конечно, ты болтаешь на сцене, болтаешь, конечно, мы, конечно, ничего не понимаем, но все равно интересно на тебя смотреть, диләр. Шуның шикелле. Менә монда карап торам, татарлар бардыр бит монда бит. Урыслар да барды, шулай бит. Бердә генә утырсалар бигрәк тә шәп. Менә бит ул нинди милләттән дисәң, без татар милләтеннән дибез. Ә менә ул татар дигән сүз, ул әйбәт дигән сүз, җәмәгать. Белдегезме әйбәт икәнен? Менә бит безнең татар нигәдән әйбәт? Ул
Уалдаша белмей. Безнең татар урлаша белмей. Нигә икән әйтимме? Ник урлашсалар ни менә? Урлашан кеше төрмәдә утырамыни? Белеп урлашырга кирәк, шулай бит. Менә мин бер вакытны бер танышымны очрадым да, төрмәдән чыккан. Әйтәм, анда безнең милләтләр күп. Ой, менә моннан. Чөнки урлаша белми җәмәгать. Әйтәм бит, менә мисал өчен генә, күршесенә левый бодай кайтканын күреп ала бит, берәү инде, күршесе инде. Икенче көнне өстән тикшерү килеп төшә. Мәсәлән, әйдәгез, бу вакыйганы без бер грузин авылында кебек хис итик. Күршесеннән сорыйлар. Сез күршегезгә левый бодай кайтканны күрдегезме? Грузин нәрсә дияр? Юк, дорогой, ул көнне мин дә, күршем дә өйдә юк иде дияр. Әйдәгез, без күчик үзебезнең татар авылына. Күрше карчыктан сорыйлар. Әбей, сез кичә күршегезгә 2 капчык левый бодай кайтканны күрдегезме дияр? Әби нәрсә дияр? Балакаем, әллә ни искә алмадым шул. Соңгы капчыкларыңны күреп калдым дияр. Менә бит безнең татар бу бер качанда алдаша белми дөресен әйтә, шулай бит. Менә бер вакытта бер күршесе белән урманга ауга китәргә ниятлиләр инде. Мылтыкларын алалар да урманга кирип китәләр. Урманга килеп кирсәләр, буларның каршысына кем килеп чыга диген? Лесник. Бу лесник мылтыгын терәп буларның каршысына басканчы, буларның бит берсе тиз генә куак арасына кашып өлгерә. Беренчесеннән сорый. Сез монда ничә кеше? Әтеге татар нәрсә дияр? Әйтмим. Икенчегез кайда? Белмим. Дияр. Менә бит шулай җәмәгать. Безнең инде татарлар бер качанда алдашмый да, бер качанда урлашмый, шулай бит. Менә бер вакытны бер шәһәр җирендә инде авылдан килгән бер авыл каршыгыдыр инде, иртән ятып торганда балконга чыгып каршыдагы йортларны күзәтә икән, йорт тәрәзәләрен күзәтә икән, булай гына әйттереп, бер вакытны буларның битендә бер күзе бу әбинең каршыдагы 5 этажлы өйнең 5нче этажындагы бер спальняның тәрәзәсенә күзе төшә. Әтегендә анадан тома бер шәп-шәрә ирне күреп ала. Эй, кабахат, эй, ятсыз, анадан тома шишенеп җырый, ой, кабахат дип, өенә керә дә бу хәзер тиз генә биноклен алып күзәтә башлай. Юкка сүгән икән. Үзебезнең татар, мусульман кешесе икән. Дип, әби, үзен юатырга керешә. Менә җәмәгать, шушы сәхнә турына чыгып баскач, шуны әйтәсем килә. Әйдәгез әле без, кеше тикшермик, кешедән килмик, кешедән тикшергәнче, үзебезне белергә кирәк һәм үзебездән керергә кирәк. Рәхмәт.
Сейдәш бию төркеме. Biz devam etamiz cemaat. Alkışlar. Alkışlar. İlnar Seyfiyev. Qaynar sulaşımı qaldır mingə siyalqını Qaynar bulsa əgər məhəbbətin Sizməsiydim tünlər salqının Qaldır mingə qaynar sulaşımı Kütər idim Şol sözlərə yalqın qoşulsam Günlər tügül Hətta səğətlərdə Ütmiyken Sağınıp kütkende Vakıtlarda kinet Tuttu iken Görüşüler ümit itkende Kaldır minna Qaynar sulışını Siyemdiyi minna Dışılda Kütər idim Seni sağınıp kütər idim Şol sözlərə yalqın qoşulsam
Yalqınlanıp yanıp qalsam senden Bağır bulmaz seydi sağışın Qaldır minna qaynar sulışını Seyem deyip minna ışılda Küter idim seni sağınıp küter idim Şu sözlerge yalqın kuşulsa Küter idim seni sağınıp küter idim Şu sözlerge yalqın kuşulsa Şu sözlerge yalqın kuşulsa Sağlık, selametlik, ızın gımır, ak bakıtlar tilep, özümнің yaratқан жерімді сізге бөлек етесім келе. Аскар Абай Усманов ке, Роберт Абай мен үшін жазылған, еш бара бит, егітлер. Saat günne Bu işlerini jiyarışın O bir sebep günne Bugün benim tuğan günüm Yaş bara bit yigitler Yaş barsa da küngül haman Yaş bala bit yigitler Yaş bu saatta yaş bara bit Yaş bara bit Tuğan gün jırlap jırlaşıp Utırar için bitu Küngüllerini jırmın bilen Tutırar için bitu Bugün benim tuğan günüm Yaş bara bit yigitler Yaş barsa da küngül hamam Yaş bala bit yigitler Yaş bu saatta yaş bara bit Yaş bara bit yigitler Küngüldägi munsuzlukny jır bilen basyp elle Tuğan gün deyip üzü bizge bir beyrem yasyp elle Bugün benim tuğan günüm yaş bara bit yigitler Yaş barsa da küngül haman yaş bala bit yigitler Yaş bu saatta yaş bara bit Yaş bara bit yigitler Bugün benim tuğan günüm Yaş bara bit yigitler Yaş barsa da küngül haman Yaş bala bit yigitler Yaş bu saatta yaş bara bit Yaş bara bit yigitler Yaş bu saatta yaş bara bit Yaş bara bit yigitler Sağlık, selametlik, ızın gımır, ak bakıtlar.
Yüz rahmet. Татар эстрадасының бірінші номерлі Илнар Сейфиева. Илнар Сейфиев. Бүгінгі сәхненің бірінші шибәрі, бірінші гүзәлі. Қабаттан сіздің қаршығызда қаршы алыңыз. Уфа гүзәлі Гүзәл Ахматова. Şaşaklandı şul, enci şaşaklandı şul. Yasın tevge kullanışı, minem can kaycanı şul. Yasın tevge kullanışı, minem can kaycanı şul. Enci şaşaklandı şul, enci şaşaklandı şul. Şaşaklandı şul, sevmisi yermiş yaşam, dürüst öyle yolu şul. Durmuşlarım alığına, menge şulay kalığına. Enci şaşaklandışım, enci şaşaklandışım. Güllerine yokun indileri, güllerine yokun indileri, tiksinmini yazmışım. Ence şaşaklandı şul, ence şaşaklandı şul. Sevmisi yermiş yaşam, dürüst öyle yolu şul. Bakşalarım hakkına, enci üzdüm sakına. Enci şaşaklandı şul, enci şaşaklandı şul. Gönler tut elinle bizek, yaşayan yaraşan usul. Gönler tut elinle bizek, yaşayan yaraşan usul. Enci şaşaklandı şul, enci şaşaklandı şul. Sevmisi yermiş yaşam, dürüst öyle yolu şul. Enci şaşaklandı şul, enci şaşaklandı şul. Sevmisi yermiş yaşam, dürüst öyle yolu şul. Şaşaklandı şul, enci şaşaklandı şul. Sevmisi yermiş yaşam, dürüst öyle yolu şul. Enci şaşaklandı şul, enci şaşaklandı şul. Sevmisi yermiş yaşam, dürüst öyle yolu şul. Enci şaşaklandı şul, enci şaşaklandı şul. Sevmisi yermiş yaşam, dürüst öyle yolu şul. Sevmisi yermiş yaşam, dürüst öyle yolu şul. Dürüst öyle yolu şul. Ландыш Нигатжанова. Рахмат зор етіп. Сізелігіне өзімнің yoqtашым Наил Шаймарданов жететкен «Энжи шашак Ландыш» деген жырны тыңлап өттіңіз. Қазір сізге
таныш булган җырларның берсен җырлап үтәсем килә. Үземнең якташым Ризван абый Хакимов язган җыр «Яратам». Сүзләрен белсәгез, кушылып җырлашып утырыгыз. Gözler şiddiken sulgan idim Yemeleceğin güller dolunu Zengör tünede kadını yıldız kökede Şavvat küte belede uyanına Taralı sin uylarım yarakta Şır bulup yandırak vakıta Yaratam, yaratam, yaratam Eytirsin min şılak şakta Taralı sin uylarım yarakta Şır bulup yandırak vakıta Yaratam, yaratam, yaratam Eytirsin min şılak şakta Хыялымда урап күнде кайта Ялламай туган ягымнан Күтәм сине сәлем хатларыңды Сагынам, сагынам, сагынам Таралы син уйларым яракка Жыр булып яңгырак вакытта Яратам, яратам, яратам Әйтерсең мин җылы кочагыта Таралы син уйларым яракка Жыр булып яңгырак вакытта Яратам, яратам, яратам Әйтерсең мин җылы кочагыта Күтсин җәйгә кадәр Ялламай йөгереп кайтырмын Күзләреңә тутырып карап сине Кочагыма кысып алырмын Таралы син уйларым яракка Жыр булып яңгырак вакытта Яратам, яратам, яратам Әйтерсең мин җылы кочагыта Таралы син уйларым яракка Жыр булып яңгырак вакытта
Етерсің мен жылап құшақта. Яратам, яратам, яратам. Етерсің мен жылап құшақта. Яратқан жырымны сізге башқарып жырлайым. Фәнзәл Құддысов жыры. Уйламалы. Нешек? Қортаям дейек. Еш болып қалығыз. Қортаям дейт. Берге язмасын әлі. Күзігіге қорап мұңаясың, бақ шешелерің қат-қат санайсың. Әләйді де юрені әйтір дейп, мені мекен шулай санайсың. Әләйді де юрені әйтір дейп, мені мекен шулай санайсың. Уйлам әлі қортаям дейп, үзім әлі өзәгімді. Менің үшін сені қаман еш, сен қаман шебер әлі. Уйлам әлі қортаям дейп, үзім әлі өзәгімді. Менің үшін сені қаман еш, сен қаман шебер әлі. Ясынығына гүллер шешке атымай, маттур гүллер бар бит күзінде. Жайыршықлар серпіп бір елмайсан, ешлік балқығандай yüzіңді. Жайыршықлар серпіп бір елмайсан, ешлік балқығандай yüzіңді. Әйтіме әлі қортаям дейп, үзім әлі өзәгімді. Менің үшін сені қаман еш, сен қаман шебер әлі. Әйтіме әлі қортаям дейп, үзім әлі өзәгімді. Менің үшін сені қаман еш, сен қаман шебер әлі. Мұңаймашы иркен бірді юқа, уақ шешелер бит яллар безәген. Қортаймайбыз ұлғайды қына, тек сүнідірмей қайнар хисләріні. Қортаймайбыз ұлғайды қына, тек сүнідірмей қайнар хисләріні. Әйтіме әлі қортаям дейп, үзім әлі өзәгімді. Менің үшін сені қаман еш, сен қаман шебер әлі. Әйтіме әлі қортаям дейп, үзім әлі өзәгімді. Менің үшін сені қаман еш, сен қаман шебер әлі. Әйтіме әлі қортаям дейп, үзім әлі өзәгімді. Менің үшін сені қаман еш, сен қаман шебер әлі. Менің үшін сені қаман еш, сен қаман шебер әлі. Менің үшін сені қаман еш, сен қаман шебер әлі. Болот деген жырлы жырлайбыз. Ноэль Шаймарданов жыры. Болот.
ак болотым. Кояш нурын назлы, күңел дөньям язылы, эссе җилләр нигә исәсез? Кояш нурын назлы, күңел дөньям язылы, эссе җилләр нигә исәсез? Сусаган бит гөлләр, сулар сибәр кемнәр, ак болытым кайда yüzәсең? Сусаган бит гөлләр, сулар сибәр кемнәр, ак болытым кайда yüzәсең? Әйдәгез әле. Күңел бакчам гөле, күпәләкләр иле, шилләләрдән ишек үзәсең. Күңел бакчам гөле, күпәләкләр иле, шилләләрдән ишек үзәсең. Yoklар kulu tise, bәгыремне кисе, ак болытым кайда yüzәсең? Yoklар kulu tise, bәгыремне üzə, ак болытым кайда yüzәсең? Әйдәгез, әйдә. Күңел бакчам гөле, күпәләкләр иле, шилләләрдән ишек түзәсең. Күңел бакчам гөле, күпәләкләр иле, шилләләрдән ишек түзәсең. Кыплар инде кипкән, күптән яңгыр көтәм, ак болытым кайда yüzәсең? Чыклар инде кипкән, күптән яңгыр көтәм, ак болытым кайда yüzәсең? Чыклар инде кипкән, күптән яңгыр көтәм, ак болытым кайда yüzәсең? Чыклар инде кипкән, күптән яңгыр көтәм, ак болытым кайда yüзәсең? Чыклар инде кипкән, күптән яңгыр көтәм, ак болытым кайда yüzәсең? Ак болытым кайда yüzәсең? Hey! Ак болытым кайда yüzәсең? Үземнең якташым Урал Рашитов язган җыр белән концертыбызны тамамлыйбыз. Сау булыгыз, ак каеннар. Бергәләп җырлыйк әле,
жырлаған жырлар. Сау болыңыз апайынар, әттияны туғаннар. Алда күтсін ұшырашулар, бірге жырлаған жырлар. Gitmesiydim sizin yandan, ettiğini tuğanlar. Yazmışım yollarını, baldan yazıp koyganlar. Sağ bulağız apayınlar, ettiğini tuğanlar. Alda kütsün uçraşular, birge jırlagan jırlar. Sağ bulağız apayınlar, ettiğini tuğanlar. Alda kütsün uçraşular, birge jırlagan jırlar. Yıllar bek tez ötediler, ышанalmın min аңа. Öteydi şulay yıllar, sizning bilen bulğanıga. Sağ bulağız apayınlar, ettiğini tuğanlar. Alda kütsün uçraşular, birge jırlagan jırlar. Sağ bulağız apayınlar, ettiğini tuğanlar. Balda kütsün uçraşular, birge jırlagan jırlar. Bulağız apayınlar, ettiğini tuğanlar. Balda kütsün uçraşular, birge jırlagan jırlar. Sağ bulağız apayınlar, ettiğini tuğanlar. Balda kütsün uçraşular, birge jırlagan jırlar. Bulağız apayınlar, ettiğini tuğanlar. Balda kütsün uçraşular, birge jırlagan jırlar. Güzel Ahmetova. Qadrli dostlar, шушының белән безнең яшьлек, матурлык һәм гүзәллек бәйрәмебез ахырына якынлашты. Сезнең белән без барыбыз да сау булашабыз. Без Ирек Зарипов. Алкышлар. Илдар Әхмәтов. Илнар Сейфиев. Сәйдәш бию төркеме Раяз Фасихов. Пума. Концертimizni olib bordi. Tatar radiosining eng shab dijeyi Emir Islamov. Һәм кабаттан сезгә үзенең гүзәл елмаюын бүләк итә Гүзәл Әхмәтова. Сау булыгыз, бәхетле булыгыз, тагын килегез.